Вакиф Нуруллин. Аккан су юлын табар. Бишенче дәфтәр. Әнә шул кичне мин Айсылуны урлап алып кайтырга план кырдым. Планнарны шөкер кырып була. Шәп итеп, зур итеп, перспективалы итеп кырабыз без аларны. Менә ул шәп планнарны тормышка ашыра башлагач исә, әллә каян, әллә нинди көтелмәгән хәлләр килеп чыга да, аларның байтагы үтәлеп җитми. Шул план хәлендә генә кала. Күп булды инде андый үтәлмәгән планнар минем гомеремдә. Хәзер димим, элеккерәк елларда. Планнар үстән бирелә торган заманнарда. Хәзер без планнарны үзебез төзибез. Мөмкинлекләребездән чыгып, көчебездән килердәй булуын искә алып. Хәзер ул яктан эшләр бөтенләй башкача. 2 агроном, 2 зоотехник, 6-7 бухгалтер, экономист эшли бүген бер безнең колхозда гына да. Барысы да үз тармаклары буенча югары белемле кешеләр. Әтеге елларда бөтен колхозына бер председатель дә булса, бер агроном, булмаса ул да юк иде. Шулай булгач, кырган планның шәп булып кына кая бара аласың? Башта ук әйтим, минем Айсылуны урлау планым да үтәлмичә калды. Ни өчен дигәндә, мин урлап алып кайтасы көнне Айсылу кичен урамга гел чыкмады. Чыкканын күрми калдым дияр идем, күрми калырга урын юк. Кич күз бәйләнә башлаганнан алып, төнге 12гә тикле сагалап тордым мин аны. Өйләрендә ут шуңарчы янды. Әнисе Асылбикә апа кымганын тотып, мыдыр-мыдыр укына-укына, 3 тапкыр ишек алларына чыгып, тәһарәт алып кирде. Утларын сүндерер алдыннан Айсылу үзе дә һава алып киреп китте. Әмма капкаларын ачып урамга чыкмады. Шулай булгач, ничек урлыйсың инде аны? Өйләренә кирип, әнисе алдында кычкыртып алып чыгып китеп булмый бит кешене. Икенче кичне чыгуын чыккан да иде. Бәйрәм концертына репетиция ясарга клубка барды ансында. Тик барыбер урлап булмады. Репетиция бүлмәсеннән чыгышлы юк, шәйхи электреп алды үзен. Күзен тузландырып, алдан ук шунда кирип көтеп утырган икән, хәерсез. Бәйләнешкә китсә, мин һичшиксез тәгәрәтер идем аны. Мала чакта гына, миннән улы булганга гына җиңә иде ул мине. Хәзер эш башка. Хәзер ул миңа түгел, мин аңа кәҗә дугасы укыта алырлык булган идем инде. Ләкин бит алайга китсә, тавыш гауга кубачак. Ул чакта билгеле председатель хаклы булачак. Мин Айсылу алдында да, авыл халкы алдында да көлкегә генә калачак идем. Аннар килеп, Айсылуны озатырга өметләнүчеләр бер мин генә түгел, тагын 2 иде. Кайтырга чыккан булып, алар да шәйхи белән Айсылу артыннан ярып барган иде. Тик кыз беребезгә дә тәтемәде. Шәйхи аны капка төпләренә тикле озатып куйды. Анда да тиз генә кертеп җибәрмәде. 15-20 минутлап сөйләштереп торды. Ул тагын да тотмакчы иде дә, әни сизенсә, ару түгел, аннары иртәгәге көнгә дәресләргә дә әзерләнәсем бар, дип Айсылу кыбырсый башлагач кына җибәрергә мәҗбүр булды. Беләм, кеше сүзен тыңлап, шымчылык итеп йөрү егетлек түгел әлбәттә. Ләкин ул чакта минем шуннан башка чарам юк иде шул. Аннары килеп, мин аларны махсус рәвештә яннарына барып түгел, үзебезнең капка төбеннән генә тыңлап тордым. Шуңа күрә, әллә ни зур гынах эшләдем дип, ул чакта да санамадым. Хәзер дә ул эшне алай гынах дип истемә аласым килми. Ни өчен дигәндә, шул чактагыларның ни сөйләшкәнен чамалап калмаган булсам, Айсылу апагыздан колак каккан идем. Шәйхинең Айсылуга сузма бәгърем. Әйдә, октябрь бәйрәмнәренә кавышыйк дигәнен мин шул кичне үз колагым белән ишеттем. Әгәр ишетмәгән булсам, Айсылу аңа кырт кистереп кенә ризалык бирмәде. Шул ук вакытта тәкъдимен катгый рәвештә киредә какмады. Бигрәк куырасың инде, председатель. Мин бит әле сине бик аз беләм, диде ул аңа. Ләкин моны бит ризалык билгесе дип аңларга да була иде. Кыз баланың кайсысы
ярар, мин риза дип торыр икән инде. Үзелеп сөйгән ярына да элек-электән ялындырбырак кына чыккан бит безнең кызлар. Ишләрендә корыш иретерлек кайнар хисләре ташып торса да, тыштан аны сиздермәскә тырышкан алар. Ләкин кызганычка каршы аларның шул күркәм сыйфаты соңгы елларда күзгә күренеп кими башлады. Безнең заманда модасы чыкмаган иде ул сыйфатның. Иратларның баһадирдәйләре сугыш кырларында ятып калган. Авылда күзгә күренердәйләре бармак белән генә санарлык. Ләкин безнең заман кызлары хәзерге кайбер яшь җилкенчәкләр шикелле тизрәк чыгып калыйм әле, алучысы барында дип, мәсьәләгә алай җиңел генә карамый иде. Озын сүзнең кыскасы шул. Айсылуның Шәйхигә биргән җавабы ризалык билгесе шикеллерәк тоелды миңа. Шуңа күрә егет кешегә булай әрсезләнү бик үк килешеп бетмәсә дә, бәйрәм арасында үзенә сиздермичә генә гел Айсылуны күзәтеп йөрергә булдым. 7 көнне кич авыл укытучылары бер ялгыз карчык өендә аш-су әзерләп бәйрәм кичәсенә җыелдылар. Чакырулы булгандырмы, үзе темсенеп кергәндерме, анда Шәйхи дә бар иде. Гомеремдә онытасым юк. Әллә нинди салкын, бик зәһәр җилле кич булды ул. Көндез тын гына, кояшлы гына торган иде. Кояш байыр алдыннан кинәт кенә төньяктан аксыл кара болытлар килеп чыкты да, бөтен күк йөзен каплап алды. Алмагачларның кыйлып бетми калган яфракларын йолкып-йолкып җил исте. Аннары ишеп, карлы-бозлы яңгыр кыя башлады. Шәйхиләр, Айсылулар өйдә, җылыда. Рәхәтләнеп, сыйланып, уйнап, җырлап утыралар. Ә мин урамда. Алар бәйрәм итә торган өйгә каршы йортның келәтенә ышыкланып торам. Өстә солдаттан киеп кайткан шинель. Аякта кирзә итек. Башта солдат бүреге. Фронтта чакта шушы киемнәрне кигән килеш кыш көне кар астында ятып йоклаган чаклар булды. Анда әллә ни туңдырмый торган иде. Ә монда шундый туңам. Тешне тешкә тидереп булмый. Арлы-бирле йөреп тә, физзарядка ясап та карыйм, барыбер файдасы юк. Җил мине үтәли тишеп исәдер шикелле. Өйдәгеләрнең миндә гаме юк. Сиптерәләр биеп. Прәме өйләре селкенеп, ишелердәй булып китә. Инде үләм, инде бетәм дип торганда, ниһаять булардан 2 укытучы, тарихчы аксак Роберт белән әле быел гына Арча педучилищесын тәмамлап килгән математик Әсһәр килеп чыктылар да, сөйләшә һәм бик каты ашыгып, түбән очка таба китеп бардылар. Җил бик каты искәнлектән барлык сүзләрен дә аерым-ачык ишетә алмадым. Ишетелгән кадерлесеннән шуны аңладым. Ниндидер ат җигү турында сөйләшеп киттеләр алар. Бу хәл минем инде кайчаннан гел бер төрле булган халәтемә шундук үзгәреш кертеп җибәрде. Нинди ат җигеп йөрү икән ул, шушы эт чыкмаслык яңгырлы төндә? Кемгә кирәк икән ул ат? Аның белән кая бармак, ни эшләмәк булалар икән? Күңелне шушы сораулар биләп алды. Миңа эссе булып китте. Югыйсә, туңуга чыдый алмыйча кайтып китер хәлгә җитеп килә идем инде. Ә хәзер прәме аркадан тирләр бәреп чыкты. Тегеләрнең ат җигеп килгәннәрен көтергә булдым. Күңел сизенә, әгәр кайтып китсәм, нәкъ менә шушы кара төндә ниндидер хәвефле эш эшләнер шикелле. Ялгыз карчык өендәге мәҗлеснең түгәрәкләнер чамасы күренми генә түгел, киресенчә, анда эшләр кызганнан кыза бара. Их, шунда кереп 10 гына минут турып чыгасы иде бер. Хәер, нигә 10 минут? 1 минуты да бик җитәр иде. Миңа тик Айсылуны күрү һәм үзем аңа күренеп чыгу гына кирәк. Дөньяда мин дә бар икәнен исенә төшерү өчен кирәк бу миңа. Ләкин күктән таш ява башласа да, алар янына керәсем юк. Нинди йөз белән барып кермәк кирәк ди кеше мәҗлесенә. Мин шулай ут йотып торганда, теге укытучылар колхозның нәсел айгырын тарантаска җигеп алып та килделәр. Син шушында атны саклап тор. Мин хәзер кереп Шәйхигә әйтәм дә, дип, Роберт өйгә кереп китмәкче иде, Әсһәр аны җиңеннән тотып туктатты. Карале, анда кайткач, Шәйхи әллә салдыра, әллә юк, син бар. Миңа
берәр стакан апчыгып бирәли, яме? Бик туңдыра башлады, ди ул. Әйтмәсәң дә беләм, агайны. Шуны да белмәскә, син мине кем дип беләсең? Диде аңа Роберт. Титаклап, өйгә кереп китте. Күп тә тормады, бер кулына шешә, икенчесенә йодрык кадәр ит тотып, әйләнеп тә чыкты. Мин буларны бик белеп әйтәм. Тәрәзәдән төшкән ут яктысында барысы да күренеп тора иде. Сорап та тормадым Шәйхидән. Шешәсе белән үк алып чыгып киттем, диде Роберт мактанып. Шуңа да башың җитмәсә, хайван булыр идең син, диде Әсһәре, бер дә исе китмичә генә. Үзебез өчен йөрмибез бит, Шәйхи өчен йөрибез. Шуның аркасында мин бүген үземнең Сәрвиям янында бара да алмыйча калдым. Я, ничек анда эшләр? Кайчан алып чыгалар? Шәйхи әйтә, сабыр итегез. Бераз көтәргә туры килер ди. Кызның кайтыр исәбе юк әле ди. Но, әзер булып торырга кушты. Кәҗә ябаргамы, йолдыз санаргамы туры килеп, өй алдына алып чыксам, миңа булышырга килерсез дип калды. Алар шулай сөйләшә-сөйләшә берәр стакан эчтеләр дә, озаграк көтәргә туры килсә, монысының да кирәге чыгып куюы бар дип, Роберт калган аракыны шешәсе белән Әсһәргә бирде. Үзе тагын өйгә кереп китте. Әсһәр шешәне тарантас башына тыгып куйды. Ләкин шундук кире алды. Hey, моның нәрсәсен калдырып торасың? Я айнып бетәр дип, үз алдына мыгырданып, гылт-гылт итеп ишеп тә җибәрде. Тагын бераз калмаганмы дип булса кирәк, шешәне тәрәзәдән төшкән ут яктысына тотып карады. Бу шикәнен үз күзе белән күреп ышангач, әллә кеше барын сизеп инде, шешәсен урамның бу ягына, мин ышыкланып басып торган келәткә таба томырды. Чак кына тайпылып калдым. Ләксә, харап иде эшләр. Келәт бүрәнәсенә бәрелеп, шешә көл булды. Нишләргә хәзер? Алар өчәү, мин бер үзем. Белгән бит, Шәйхиедә кемнәрне ярдәмче итеп алырга. Берсе дә минем хәлне аңлардай кеше түгел. Роберты кече-кечкенәдән куштан игелексез бәндә булды. Кече-кечкенәдән шуңа күрә мин аны өнәмәдем. Ул шуны белә. Үзе дә мине өнәми иде. Әсһәрен мин әле аз беләм. Ләкин аның да иманы юк икәнлеге көн кебек ачык. Юньле бәндә кешегә кыз урлашырга риза буламыни. Әгәр ышанычлы булса, мин хәзер аның янына барыр идем дә, хәлне аңлатып биреп, Шәйхигә урлыйсы кызны үзебезгә генә алып кайту турында сөйләшеп карар идем. Анысына ук риза булмый икән, һич югы Айсылуны бүгенгә урламый торырга күндерер идем. Бүген урламасалар, иртәгә күз күрер иде анда. Мин үзем дә гел булай ачык авыз булып йөрмәм, Айсылуга мәхәббәтемне ничек тә аңлатыр идем. Бу Әсһәргә тел әрәм итеп торудан файда булмаячак. Ахмакка гына калуың бар иде. Тагын байтак вакыт үтте. Хәзер мин туңыйм. Кая анда туңу? Киресенчә, җәйге шилләдәге шикелле эссе иде миңа хәзер. Җил һаман котырына. Буз катыш, эре яңгыр ява. Җиргә төшү белән ул ялтырап бузлавыкка әверелә бара. Бөтен урам шугалакка әйләнгән иде инде. Авыл йортларында утлар да сөнеп бетте диярлек. Әмма мәҗлестәгеләрнең кайтыр чамалары сизелми. Аруын үзләре дә арды бугай инде. Җырларының рәте калмады. Тавышлары дыңгырдык юлдан барган арба шикелле бер бик хәтәр көчәеп китә, бер гайрәте кайтып акрынлый. Бер көйне башлыйлар да, аны онытып, икенчесенә күчеп китәләр. Ат саклап капка төбендә торган Әсһәрнең дә түземе бетә башлады булса кирәк. Башта ишкән шәпкә тарантастан алып, өстенә кажан киеп, капка ашыгында арлы-бирле хәйран күңелле генә мыгырданып җырлап йөргән иде. Аннары тарандаска менеп, тыныч кына өеп утырып торды. Хәзер әнә тагын арлы-бирле йөри. Үзе үзлексез сүгенә. Русчалатып та, татарчалатып та. Үзен дә сүгә, мәҗлестәгеләрне дә, Робертны да, Шәйхине дә, Шәйхигә бигрәк каты эләгә. Җаны юк микәнни ул анасын саткан нәрсәнең? Кайчаннан бирле капка төбендә шушы салкында кеше аны көтеп торганны белмим икәнни иман тактасын ди. Ачуымны чыгарсалар, ташлап кайтып китәргә дә күп алмам мин, дип тә гайрәтләнеп куйгалый. Әмма кайтып китми үзе.
Китәмесең? Председательгә иртәгә үк йомышы төшәчәген белә ич ул. Аның бу сүгенү-сукранулары үзен юату өчен генә ләбаса. Ниһаять, төнге беренче киткәч, башта өйдән кемнәрдер ишек алдына чыкты. Аннары үзәк-өзгеч итеп, илереп, "Нишлисез сез, кабахәтләр, җибәрегез дим", дип кычкырган хатын-кыз тавышы ишетелде. Аннары капка ачылып китте дә, әлеге шул кычкырган тартышкан кызны күтәреп алып чыгып, тарантаска сала башладылар. Ул Айсылу иде. Гаҗәп икән бу кеше дигәнең. Шуңарча минем башта бернинди дә конкрет фикер юк. Нидер эшләргә һәм Айсылуны коткарып калырга кирәк икәнен беләм. Тик ничек коткарырга? Анысы ачык түгел иде миңа. Менә хәзер тегеләр Айсылуны алып китергә дип тарантаска салгач һәм атларын борып чаптырып китеп барганда исә, ни эшләвемне үзем дә белештермичә, атылып килеп җиттем дә каракларның ат башыннан тотып алдым. Шәйхи Айсылуны ычкындырмаска азаплана. Ярдәмчеләре каушап калган иде бугай. Нишләргә дә белмичә аптырап торалар. Шәйхи сүгенеп, "Ни көтеп торасыз анда, фәләндә фәсмәтәннәр, торыгыз да изегез измәсен", дип кычкыргач кына икесе ике яктан килеп миңа ябыштылар. Мин моңа күңелем белән күптән әзер идем инде. Башта берсен, аннары икенчесен селтәп салдым. Тарантастан суырып төшереп, Шәйхине дә салып йыкмакчы идем, өлгерә алмыйча калдым. Мин тегеләр белән мәтәвүкләнгән арада ул атын чаптырып китеп барды. Айсылуның "Җибәр Шәйхи, җибәр паразит, мин барбер синеке булачак кеше түгел" дип ачыргаланып кычкыруы гына ишетелеп калды. Артларыннан чабудан мәгънә юк. Колхозның гел ашап кына яткан нәсел айгыры артыннан җәяүләп ничек җитмәк кирәк. Шәйхи кызны күрше авыл ягына таба алып китте. Бездә элек-электән килгән гадәт бар. Урлаган төнне кызны егетнең өенә алып кайтмыйлар. Сизенеп алып, кызның әти-әниләре, туган-тумачалары килеп алып китмәсен өчен шулай эшләнә бу. Шуңа күрә кыз урлауга әзерләнгән егет башта кызны алып кайтырга берәр туганы яисә берәр ышанычлы кешесе белән фатир сөйләшеп куя. Шәйхи күрәсең, фатирны аланда сөйләшеп куйган булган. Әнә шулай күрә торып, кулак кактым мин Айсылудан. Ахмак түгел диегез инде мине. Шунда ат башыннан тотып торганда арада камыт бауларын гына кисәсе бит. Безнең татарның шулай инде ул. Акылы арттарак калып йөри. Хәзер үз-үзеңне ырышып торудан файда юк. Нидә булса эшләргә кирәк иде. Тоттым да җәяүләп аланга киттем мин. Алан зур авыл. Шәйхи кызны кайсы йортка алып кайтканны бер Алла үзе генә белә. Барып та тапмыйча кайтуың бик мөмкин иде. Ләкин минем бүтән чарам юк. Айсылуны коткарсам, тик үзем генә коткара алам. Бу эштә миңа беркем дә ярдәм итмәячәк иде. Мин аланга барып кергәндә сәгать инде төнге 2 тулып килә. Башка көннәрдә бу вакытта халык күптән йоклап беткән булыр иде. Ләкин бүген бәйрәм төнендә 30лап йортта ут бар. Миңа тиз генә әнә шул ут янган өйләрне тикшерергә кирәк. Шәйхи белән Айсылу шуларның берсендә булырга тиеш иде. Бөтенләй үк бәхетсез түгел икәнмен. 5нче йортта ук таптым мин тегеләрне. Пәрдәсе ябылып бетмәгән тәрәзәдән Шәйхинең анда икәнен үз күзем белән күргәч, капкаларына барсам, капка бикле. Капкалары урыс капка. Башка вакыт булса, тотып атабыз дисәләр дә, мөгаен менә алмас идем мин ул капка өстенә. Ләкин бу юлы белмим. Андый көч һәм җитезлек каян килгәндер, шул биек капка өстенә менеп, ишек алларына сикереп төшкәнемне тоймый да калдым. Куркып китте булса кирәк, тугарып тарантасына бәйләп куелган аҗаган ашавыннан туктап калып, пырых итеп ушкырып җибәрде. 6нчы дәфтәр. Мин ажгырып тегеләренең өенә барып кергәндә, хуҗа хатын самавыр әзерләп йөри. Айсылу өстендәге пальтосын да салмаган килеш, кичи якта пышык-пышык елап утыра. Шәйхи аның каршына баскан да юатырга азаплана иде. Килеп кергән хутка Шәйхине изүеннән каптырып алып, йодрыгымны ияк астына терәдем. Сугып утырыйммы шушында? Күктән иңгәндәй кинәт кенә аның каршында пәйда булуым шул кадәр нык тәэсир итте булса кирәк, Шәйхи гел телсез үк калды. Куркудан аның хәтта күзләре калайланган иде. Мөгаен мине күрү шатлыгыннандыр,
Айсылу да башта ни диергә белмичә шаккатып торды. Аннары елап утырган җиреннән кубып, "Булат, зинһар коткар җаным шушы кабахәттән, зинһар дип әйтәм, коткара күр" дип миңа килеп сыенды. Ләкин минем аның белән сөйләшеп торырга вакыт юк. Миңа башта Шәйхи белән эшне бетерергә кирәк иде. Шәйхи белән ике арада сугыш китсә, берәребезнең йодрыгы ялгыш аңа да тимәсен өчен Айсылуны бер кулым белән читкәрәк кактым да: "Я әйт, нишләтим сине, Шәйхи? Менә шушы урында сугып тынсыз итимме?" дидем. Шәйхинең йөзе мин изүеннән алганда сөттәй агарып калган иде. Хәзер чыгындыр шикелле кып-кызыл булып бүртенеп чыкты. Ул миннән ычкынмакчы булып: "Кит әле моннан. Кешене уңайшләргә ни хакың бар синең? Беләсеңме сиңа моның өчен нәрсә булачагын?" дип кычкыра-кычкыра тарткалаша башлады. Эшнең яхшыга бармавын сизенеп, хуҗа хатын да: "Нишләвегез бу, уланнар? Алланы бер дип белсәгез, зинһар минем өемдә бәйләнешә күрмәгез. Туктагыз, әтү хәзер урамга ук чыгып каравыл кычкырам да бөтен авыл халкын җыям", дип еларга җитешеп арабызга килеп керде. Ул апа хаклы. 7 төн уртасында гауга чыгарып сугышып яту бер дә килешә торган нәрсә түгел иде. Шуңа күрә Шәйхигә сугып, кул пычратып тормаска булдым. Ялт итеп, тез белән бер генә тапкыр арт шәрифләренә тибеп куйдым да: "Бар, ишек алдына чык та аҗаганны тарантаска җигә тор. Тик караны, мин чыкмыйча бер кая да китмә", дип чыгарып җибәрдем. Үзем әле һаман елавыннан туктый алмыйча буйыгып басып торган Айсылу янына килеп, аны иңеннән йомшак кына кочып алдым. "Курыкма, Айсылу, беркемнән дә курыкма. Мин барында сине берәү дә кимсетә алмас." Кыз сизелер-сизелмәс кенә, әмма бик якын итеп елмаеп, башын минем күкрәккә куйды да: "Рәхмәт, Булат. Мең рәхмәт сиңа, яме", диде. Аның әнә шулай үз итеп миңа сыйынуын һәм кайнар сулышын тойгач, күз алларым әлҗе-мелҗе килеп, башларым әйләнеп китте. Шундый рәхәт, Айсылуна шулай сыендырган килеш гомер буе басып торырга да әзер идем. Ләкин озаклап торырга ара юк. Шәйхинең безне калдырып кайтып китүе дә мөмкин иде. Ә мин аны күчер итеп ат тоттырып, Айсылу белән икебезне авылга алып кайтып куйдыртмакчы булган идем. Ләкин без ишек алдына чыкканда Шәйхидән җилләр искән. Ул аҗаганны җигеп тормаган, атланып кына чыгып сызган иде. Нишләргә? 7 төн уртасында кыз баланы җыяуләп 7 чакрым җиргә алып чыгып китү әйбәт эш булмаячак. Шулай ук аның үзен генә калдырып китергә дә һич ярамый. Әйләнеп килеп, Шәйхинең тагын бәйләнүе мөмкин иде. "Рөхсәт итсәгез, без сездә генә кунып китәр идек, абыстай", дидем мин безгә ияреп чыккан хуҗа хатынга. Әйтерсең шушындый сүз буласын белеп, җавабын алдан ук әзерләп торган. "Юк", диде теге апа. Гүлт итеп кабынып китте. "Калмыйсыз калдыраммысың, пәрәми? Шәйхуллага да шул председатель кеше булганга гына ризалык биргән булган идем мин, карт җүләр. Алла сакласын, калдыраммысың? Картайып барган көнемдә сезнең аркада әллә ниткән бәләләргә тарып, төрмәгә кереп утырыр хәлем юк. Барыгыз, бар. Хәзер үк чыгып китегез." Шулай итеп безгә җәяүләп кайтырга чыгудан башка чара калмады. Яңгыр инде туктаган, җил дә тыйлыга төшкән. Ләкин бик нык салкын айткан иде. Мин аланга килгәндә дөнья дөм караңгы. Күзгә төртсәң дә бер ни күренми иде. Болытлар арасыннан ай күренгәләп торганлыктан хәзер алай ук караңгы түгел. Ай инде тулы диярлек. Ул миңа нигәдер яңа гына мичтән чыккан уш исле кайнар калач булып күренә. Үрелеп алып, шул калачтан бер телем кисеп Айсылуга ашатасы килә иде. Җил безгә каршы исә, ай безнең белән бергә җиргә һәм болытларга каршы бара. Юл яктыртып, безне озата килә шикелле иде. Юл читендәге әрим һәм үлән сабаклары тоташтан боз белән капланган. Болытлардан арынып, ай яктыртып куйган чакларда, алар алтын белән йөгертелгән тылсымлы чәчәкләргә охшыйлар. Сабакларының бер-берсенә ырынып, чылтырашып куюы Сабантуй көннәрендәге кыңгыраулар чыңы булып ишетелә. Айсылу белән безгә бернинди җил дә, суык та куркыныч түгел. Чөнки без кулга кул тотынышып, шул кулларыбыз аша бер-беребезнең йөрәк җылысын тыеп, Айсылуның Шәйхидән котылуына куанып, бер-беребезне табышканга сөенешеп кайтабыз.
Айсылулар капка төбенә кайтып җиткәч тә, шактый гомер сөйләшеп тордык әле без. Мин аны шул төнне үк үзебезгә алып кайтырга ниятләгән идем. Ләкин ул уемны кызның үзенә әйтергә йөрәгем җитмәде. Аның белән без 9 ноябрьдә кавыштык. Минем әни әле һаман авырып ята иде. Ул көнне дә гадәтенчә Айсылу безгә су китерергә керде. Бер көянтә су алып кайтып, икенчесенә барырга чыкканын ишек алдында көтеп тордым да, минем сиңа әйтәсе бер сүзем бар иде, Айсылу. Чак кына туктап тор әле дидем. Әйтеп кара, күрше. Шәйхи турында әйтмәкче идем мин сиңа. Бер каныкса, каныга торган кеше ул. Сакланыбрак ираннан, яме? Тагын берәр этлек китереп чыгармасын. Үзем дә шуннан куркам шул булат. Шул Айсылуны кулыма төшермәсәм, исемем Шәйхи булмасын дип әйтә икән. Ә син курыкма аннан, Айсылу. Беләсеңме, аннан котылу өчен без нишлибез? Әйдә менә булай. Шуннан артыгын әйтергә тагын кыдрәтем җитмәде. Ни эшлибез? Нигә әйтеп бетермисең? Диде Айсылу бик нык кызыксынып. Бу миңа рух кертеп җибәрде. Син бит инде, дидем мин аңа, безнең үз кызыбыз шикелле. Суда китерәсең, икмәген дә салып бирәсең. Әллә бүгеннән алып бездә генә тора башлыйсыңмы? Ничек? Ди бу, үзе ялыбаска караган. Өйләнешепме? Булай гынамы? Үзең ничек телисең, шулай булыр. Тик бездә генә тора башла. Син аны хәзер генә шулай дип әйтәсең булат. Иртәгә үк синеңчә түгел, минемчә яшик дип давыллый башлаячаксың. Мин аптырабрак калдым. Чыннан да, гел ул дигәнчә генә яшәп булмас бит инде ул. Кайчакларда мин дигәнчә дә эшләргә туры киләчәк. Хәзер сүз биреп тә, соңыннан сүземдә тормасам, егетлек булмас иде. Ярар алайса, дидем мин аңа, байтак уйланып, баш ватып торганнан соң, менә мондый фикергә килеп. Гел синеңчә генә булмый торган булса, кайчакларда минемчә дә булгалар, яме? Ә күп вакытта без һәр нәрсәне киңәшләшеп, икебезнең дә ризалык белән эшләрбез. Мин сине кечкенә чактан бирле яратам инде, Айсылу. Тик әйтергә генә йөрәгем җитми иде моңарча. Анысын мин үзем дә сизеп йөрим булат. Ләкин әле генә үзең син безнең үз кызыбыз шикелле дигән идең бит. Син дә миңа үз туганым кебек. Шулай булгач, килешеп бетерми икәнсең. Бу инде Айсылуның миңа риза дип әйтүе белән бер иде. Хей, Айсылу, дидем мин, куанычымнан күккә ашардай булып, ничек кенә килешер әле, без синең белән, беләсеңме, ничек итеп яшәрбез? Без синең белән шундый матур итеп, шундый бәхетле, шундый тату булып яшәрбез. Бөтен дөнья халкы сокланыр. Безнең кавышуга әниләребез куанып бетә алмады. Айсылу белән мин дөньядагы иң бәхетле кешеләр идек. Бер-беребезне хәтта күз карашыбыздан ук аңлыйбыз. Үзем тимерлектә тимерче ярдәмчесе булып эшләвемне дәвам итәм. Ул мәктәптә. Кич эштән кайтканда бер-беребезне 10 ел күрми торган шикелле сагынышып кайтабыз. Ләкин ул бәхетле көннәр санаулы гына булган икән шул. Өйләнешеп тора башлавыбызга 10 көн дигәндә Шәйхи авылга гайбәт таратты. Имеш, Булат аннан калган хатын белән тора. Имеш, Айсылу Шәйхигә кадәр үк тотылган кыз булган. Имеш, ул аны шуңа күрә аланда ташлап кайтып киткән. Менә кай тарафларга борылып китте эшләр. Мин үзем буларның бөтенесе дә нахак сүз икәнен, безгә үч итеп, Шәйхи уйлап чыгарган нәрсә икәнен бик яхшы беләм. Моның шулай икәнен Айсылу үзе дә белә. Ләкин халык белми бит аны. Шулай булгач бар, туктатып кара син бер таралган гайбәтне. Хәер, мин үзем гайбәтләренә дә түзәр идем әле. Ләкин Айсылуга бик авырга туры килде. Минем шикелле гади колхозчы гына түгел, укытучы кеше бит ул. Тәрбияче кеше. Әйямсез даны чыккан тәрбиячегә балаларның ничек караганын сөйләп тормасам да чамалыйсыз булыр. Шәйхи тараткан теге нахак сүз бик тиз арада мәктәп балаларына да барып ирешкән иде. Әнә шунысына түзә алмады Айсылу. Бер көнне мәктәптән кайтты да, инде үзем укыта торган балаларга тикле ниндидер бер җинаятьчегә караган шикелле итеп карый башлады. Теләсәң нишләт, Булат, мин мәктәпкә бүтән бармыйм, дип кырт кисте. Бу очракта аны тыңламыйча мөмкин түгел иде. Шул ук көнне кич тәвәккәллек өчен бер кичкенәне генә төшердем дә, идарәдән кайтканын капка төпләрендә көтеп торып, менә бу сиңа минем өстен көлеп йөргәнең өчен булыр.
Менә монысы Айсылу өчен дип, башта Шәйхине тотып ярдым. Аннары өйгә кайтып Айсылуга юлга әзерләнергә куштым. Безнең өй Айсылуларныкына караганда зуррак, арурак иде. Әбине үзебезгә дәшеп кертеп, әни белән янәшә утырттым да, без иртән-иртүк читкә чыгып китәргә булдык. Бу хакта ике сөйләшү юк. Мәсьәлә хәл ителгән. Ә сезгә менә нәрсә киңәш итәм. Икегезгә аерым-аерым тормыш алып бару авыр булыр. Шуңа күрә әби, син безгә күчеп кер дә, әни белән бергә яши торырсыз дидем. Ә иртәгесен кеше кара күзенә артык чалынып тормас өчен иртәнге сәгать 4-тә үк Айсылу белән авылдан чыгып киттек. Китүен киттек, тик басу капкасын чыгуга башка уй төште. Кая барырга? Ни Айсылуның, ни минем паспортыбыз юк. Ни Казанда, ни бүтән бер шәһәрдә беребезнең бер туган тумачабыз юк. Тимер юл станциясенә барып, кай тарафка билет алу мәсьәләсе алга килеп баскач, нишлибез инде булат? Бигрәк тә бәхетсез икән башкайларыбыз дип, Айсылу елап ук җибәрде. Үземнең хәлдә аныкыннан артык түгел. Ләкин миңа сер бирергә ярамый. Чөнки мин ир кеше. Миңа аны да, үземне дә өметләндерергә, юатырга кирәк. Юк өчен хафаланма, акыллым, дим мин Айсылуга. Без бүген җир шарындагы иң бай, иң бәхетле кешеләр. Чөнки безнең бу дөньядагы барлык кешеләрнекеннән дә көчлерәк мәхәббәтебез бар. Бүген торыр урыныбыз, барыр җиребез юк икән, төкер син аңа. Икебез дә сау сәламәт, икебез дә эштән курыкмыйбыз. Эшләгән кешегә эше дә, торыр урыны да табылыр. Бүтән теләсә нәрсәне табып була Айсылу. Тик чын мәхәббәтне табуы гына авыр. Ә ул инде безнең бар, һәм без теләсә кемгә караганда да бәхетлерәк. Айсылуым азрак тынычлангандай булды. Елавыннан туктап, кулъяулыгы белән күз яшьләрен сөртте. Аннары әйтә бу миңа. Мин шулай икәнен үземдә белән булат, ди. Ләкин менә хәзергесе кыен бит әле. Кая барабыз инде без? Шуңа аптырап елавым бу. Үзенең шушы рәхимсез, ләкин хаклы сорау белән тагын стенага китереп терәде ул мине. Чөнки ни эшләргә, кая барырга тиешлегебезне мин үзем дә белмим бит әле. Безме? Дидем мин үземдә тәмам аптырап. Без ни эшлибезме? Безме? Әһә. Без хәзер синең белән менә булай итәбез аны. Шулай сөйләнә-сөйләнә билет кассасына таба киттем. Шунда барышлый башка бер конкрет уй килде. Заманында минем белән укыган бер классташ узган җәйдә Кемеровдан кунакка кайткан иде. Шахтада эшлим, акчаны көрә балам, 7,5 мең төшкән айлар була, 5тән бер кайчанда ким чыкмый. Ә сезнең монда эшләр мактанырлык түгел. Хезмәт көнең ярыйсы да, ләкин ипигә ягып ашап булмый бит аны. Ятма монда шиләнеп, әйдә, киттек минем белән шахтага дип, бик кыстаган иде. Ул чакта минем авылдан китәргә уйда да юк. Бөтенебез дә читкә китә башласа, кем үстерер ул икмәкне дә, кем туйдырыр сез эшче халкын, дип мин аның үзенә ачуланган идем. Шунда ул, ярар, син алай бик артык илдарланма, дөнья бу иптәш, минем сүзләрне хәтереңә алып куй, дип үзенең адресын әйтеп киткән иде. Йорт номеры ук хәтеремдә калмаган. Әмма ул әйткән урамның исеме хәтеремдә. Урамын белгәч, йортын ничек тә табармын әле дип уйлап алдым да, Кемеровга кадәр 2 билет бирегезче дип, кассирга акча суздым. Үз язмышын тулысынча минем карамакка тапшырган Айсылу актан да карадан да бер сүз дәшмәде. Теге классташның Кемеровы дигәне Кемеровы үзе үк түгел, шәһәр тирәсендәге шахтерлар поселогы икән. Адреслар бюросыннан адресын алып, эзләп таптым мин моны. Авылга кайткан чагында фатирым да бик шәп дип сөйләнгән иде. Асылда алай ук түгел икән. Агач баракта 15 квадрат метрлы бер тәрәзәле бер бүлмә. Дөрес, утын әзерләп, мишен ягып азапланасы түгел. Пар белән җылытыла. Аш-суны да гомуми кухняда керосинда гына пешерәләр. Әмма шулай булуга да карамастан, 5 кешелек семья өчен 3 балалар да бар, алай шак катмалы фатир түгел иде инде ул. Инде менә Айсылу белән мин дә килеп төшкәч, шул 15 метрга без 7 җан булдык. Башта икебезгә дә эш, аннары паспортлар юллаганчы айдан артык вакыт үтеп китте. Ләкин хуҗалар безгә
ялгыш та караңгы чырай күрсәтмәде. Киресенчә, без фатир алып алардан китеп барганда, чын-чынлап борчылып, сезнең белән яшәү күңелле иде әле, юкка китәсез дип калдылар. Уйлап карасаң, гаҗәеп инде бу кешеләр. Кай вакыт туган белән туган, мәсәлән, шәйхи белән мине генә алып карыйк. Бергә яшәү дип әйтмим дә инде, хәтта аерым яшәп тә тыныша алмыйлар. Кай чакта бер-беренә бөтенләй чыбык очыда булмаган кешеләр бәләкәй генә бүлмәдә дә дус булып, берсенең уңышы өчен икенчесе куанып яшиләр. Мине шахта идарәсенә бухгалтер итеп алдылар. Мин ул турыда уйламаган идем. Шахтага төшәргә иде минем исәп. Ләкин кадрлар бүлегендә минем сугышка кадәр бухгалтерлар курсы бетергән булуымны белеп алгач, шахта идарәсе начальнигына җибәрделәр дә мине шул ук көнне идарәнең баш бухгалтеры урынбасары итеп билгеләп тә куйдылар. Ниндидер әкеш-мәкешләрен фаш итеп, мин килер алдыннан гына бухгалтериянең берничә кешесен эшеннән алганнар, кайберләрен утыртып та ук куйганнар икән. Ул елларда андый хәлләр шактый очрый торган иде. Ни өчен дигәндә, сугыш әле яңа гына тәмамланган, кадрлар җитми, белгечләр аз. Шуннан файдаланып, төрле аферистлар төрле юллар белән алдашып, шундый акча тирәсендәге эшкә урнаша да, бераз эшләгәч, я төрмәгә барып керәләр, яки эштән куылалар иде. Күп кенә акча урлап, качып китүчеләр дә булгалы иде. Махсус курста үткән булгач, мине күтәреп алган шикелле иттеләр. Хәтта баш бухгалтер итеп тә куймакчылар иде. Үзем каршы килдем. Җаваплылыгы зур, эше катлаулы, ә минем тәҗрибә аз дидем. Айсылуга да укыту эшенә урнашырга мөмкин иде. Русча укыту кыен булыр дип риза булмады. Кадрлар бүлегенә эшкә урнашты. Мин беренче тапкыр хезмәт хакы алган көнгә туры китереп, төзүчеләрнең гомуми торагында икебезгә 20 метрлы якты бер бүлмә бирделәр. Шулай итеп, без әле кайчан гына ни эшебез, ни барыр җиребез, ни фатирыбыз булмаган кешеләр эшле дә ул заман өчен менә дигән тораклы да булдык. Шул бүлмәгә күчкән көнне Айсылуым тагын бер тапкыр елады. Ләкин бу юлы ул: "Синең станциядә әйткән сүзләрең рас килде бит, Булат. Мәхәббәт булганда бүтәне табыла икән аның", дип шатланып елады. 7нче дәфтәр. 48нче елның 19нчы гыйнварында Айсылу малай алып кайтты. Булай да тулы булган бәхетебез гел дә түгәрәкләнеп китте. Малайга Наил дип исем куштык. Баланы 1 яшькә кадәр Айсылу үзе тәрбия итәргә сөйләштек тә, ул эшеннән чыкты. Дәрәҗәсе зур булса да, баш бухгалтер урынбасарының эш хакы шахта җире өчен алай искитмәле түгел. Иске акча белән 1050 сум гына иде. Шуңа күрә мин, идарә җитәкчесе җибәрәсе килмәсә дә, ул эшне ташлап шахтага төшәргә булдым. Дөрес, әлеге 1050 сум безгә ашарга, эчәргә һәм гадәти тормыш алып барырга җитәр иде. Ләкин авылда безнең икебезгә икәниебез бар. Минеке гел авырыштырып торганлыктан бөтенләй диярлек эшли алмый. Аңа ярдәм итәргә кирәк иде. Әби булай нык-ныгын, ләкин аның үзен генә аерып калдыру килешми бит инде. Аннары мине монда чакырып китергән шахтер классташым да шушы баһадирдәй гәүдәң белән чут тимәсе тартып утыру ни пичагыма ул сиңа? Әйдә, төш минем янга Забойга да, рәхәтләнеп эшләрсең, үч тутырып акчасын алырсың, дип бик үгетләгән иде. Забойда күмер чабу җиңел эш дисәм, ялган булыр иде. Юк, җиңел түгел анда. Кешедән калышмыйм, норманы арттырып үтим дисең икән, чынлап торып тир түгеп эшләргә кирәк. Ләкин тир түкмичә, тырышмыйча гына кайда уңышка ирешеп була икәнсең? Ә мин эштән курыкмыйм. Авылда көннәр буе чүкеч сугып эшләгән егет бит. Һәр хәлдә шахтада күмер чабу, тимерчелектә эшләүдән дә авыр тыелмады миңа. Хәтта җиңелрәк тә түгел микән әле. Ник дисәң, тимерлектә без бер караңгыдан икенче караңгыга кадәр эшлибез. Ә монда 8 сәгатьтән ара теләсәң дә эшли алмыйсың. Рөхсәт итмиләр. Монысы бер. Инде килеп хезмәт хакы мәсьәләсен дә онытырга ярамый. Тимерлектә мин көненә 3 хезмәт хакы эшләсәм дә, килода 800 грамм ашлык алам. Аны да ел ахырында гына. Уңыш ярыйсы булып, колхоз икмәк планын арттырып үтәгән тәкъдирдә генә.
Уңыш әйбәт булмаса, 300-400 грамм белән дә каласың. Ә монда 6,000 тәңкә акча алган чаклар була торган иде минем. Тагын шунысы да бар. Забойда эшләп мендең, җаның тыныч. Отчет сораучы да юк. Статьяда каралмаган нәрсәләргә финанс тәртибен бозып, шул ук вакытта законга сыя торганда булырлык итеп акча табу юлларын эзләп бош ватасы да түгел. Эшләмәгән кеше генә белми. Бухгалтерның эше бик четерекле аның. Начальствога да ярарга кирәк, эшең дә тәртиптә булырга тиеш. Әгәр инде ревизия килеп, алай-булай законга туры килеп бетми торган эшләреңне ачса, җавабын начальство түгел, син бирәсең. Ә забойда 2 кулыңа бер эш. Сменаң беттеме, син аның хакында уйлап та карамыйсың. Ә сменада мин алай сыр бирмим. Ай сайын нормамны арттырып үтәп барам. Исемем алдынгылар рәтендә. Рәсемем почет тактасында. Эшне әйбәт эшләгәч, иптәшләр арасында да, начальство каршында да авторитет бар. 3 ел эшләгәч, үз идарәбездә җиңүче булып чыккан өчен бүләк итеп менә дигән фатир бирделәр. Как раз икенче малаебыз Шамил туган чак иде бу. Фатир дигәнем гади фатир гына түгел. 3 бүлмәле айрым таш йорт. Пар белән җылытыла, кайнар суы да, салкын суы да үзендә. Ваннасы, туалеты да шунда, бүлмәләре һәр кайсы ат чаптырырлык. Өй каршында бакча. Тик анысы каралмаган. Миңа кадәр яшәгән хуҗаларның җиләк-җимеш яшелчә үстерүгә кыйрыслыгы булмаган булса кирәк. Ярар, җәйгә чыгыйк әле. Гөл итәрмен мин бу бакчаны дип планлаштырып куйган идем мин. Алма агачлары, чәчәкләр, карлыган, кыяр, суган шикелле яшелчәләр утыртып җибәргә иде исәп. Айсылу да авылны сагынып саргаеп үләргә җитешкән идем. Булай булгач, бераз юаныч була икән миңа. Җәйгә чыккач, әниләрне дә ап килербез дә, бергәләп, кинәнеп яшәрбез шушында дип канатланып йөри башлаган иде. Шул хакта әйтеп, әни белән әбигә хат та язган иде. Әмма без дигәнчә барып чыкмады. Озакламый әбидән менә мондый җавап килеп төште. Зур фатир бирүләре анысы әйбәт булган. Әмма аягым кулым исән булып, үземне үзем йөртә алган чагымда авылдан бер кая да китмим балалар. Кодагый да чит ят җирләргә илтеп калдырыр хәлем юк сөягемне ди. Хәле дә көннән-көн авырая бара. Хәзер инде тышка да үз аягы белән генә чыга алмый башлады. Сезне бик сагына. Авыруым да шул балаларны сагынудан бугай. Әйтеп җаз әле. Кайта алмаслар микән? Алар кайтса, терелеп тә китәргем төсле ди. Дөресен генә әйткәндә, үзем читтә булсам да, күңелем гел авылда минем. Әнине сагынам. Авылны сагынам. Барыннан да бигрәк әтинең васыяте өстемдә тора. Шул исемә төшкән минутларда миңа коточкыч уят булып китә. Мин үземне җинаятчы дип хис итә башлыйм. Тик анда шәйхи һаман әле председатель булганга гына кайтмыйча торырга мәҗбүр идем. Эшләр булайга киткәч, шәйхи дип торып булмый иде инде. Әбидән хат килгәннең икенче көнендә үк Айсылу да, мин дә эштән җибәрүләрен үтенеп гариза бирдек. Чөнки әни шундый авыр хәлдә яткач, бер әбигә генә ышанып йөрү һич тә ярамый иде. Теләсә кем теләсә ни әйтсен, әмма мин бер нәрсәгә ышанам. Берәр төрле көтелмәгән хәл килеп чыгасы булганда, адәм баласының күңеле шуны алдан сизенә икән бит. Сизенә, и бетте китте. Моның шулай булуына мин әле сугышта йөргәндә үк игътибар иткән идем. Бер бик әйбәт дустым бар иде минем. Рус егете. Туланыкы. Юлбарыстай батыр, арысланда җитез. Ул телгә асталыгын әйтәсе дә юк инде. Берәр нәрсә сөйли башласа, тыңлаучыларның барысында авызына каратып кына тора. Иң читен вакытларда да ах ырмый, күңелен төшерми. Киресенчә, төшенкелеккә бирелгән кешеләрне үзе юата торган иде. Менә шул кеше бер тапкыр сугышка керер алдыннан кинәт кенә үзгәрде дә куйды. Бөтенләй сөйләшмәс булды. Тынгысызланып, бурсаланып, арлы-бирле йөренә башлады. Ни булды сиңа, Коля? Туганнарыңнан күңелсез хәбәр килдеме әллә дип сорадым мин моннан, аптырагач. Юк, бернинди дә хәбәр алмадым. Просто әти белән әни искә төштеләр дә, үзләрен күреп киләсе килеп китте әле, ди бу. Бераздан үзе минем янга килде дә, сержант, минем үй адресын беләсеңме, диде. Беләм. Әнигә алай сорыйсың әле, дигәч,
ничектер бик тә сагышлы һәм моңсу итеп үз алдына елмайгандай итеп куйды да, тагын шул булай гына дию белән шикләнде. Әйтәм бит, күңеле нидер сизенде аның. Нидер әйтергә тели иде ул миңа. Ләкин өзеп кенә берни дә әйтә алмый иде. Шул көнне сугышта Коля үлеп калды. Хәүф буласын сизенгән икән аның күңеле. Минем шахтадан шулай тиз генә китергә карар кылуымда нигездә әнә шул ичке сизенүгә бәйле иде. Югыйсә, шундый шәп особнякны, шундый күп акча төшә торган эшне алай ансат кына ташлап кайтып китер идеңмени? Күңелем алгысы да минем ул вакытта. Тәкатьсез булып, туган якка, әни янына кайтасым килә башлады. Сәбәбе соңыннан ачыкланды. Бик белеп ашкынган икән күңел. Тагын бер генә көн соңга калсак та, әнине күрмичә каласы булганмын икән. Ә без әни әле исән чакта, әмма инде хәл ичендә яткан вакытта кайтып җиттек. Миңа да, Айсылуга да бәхиллеген биреп, кайтып җитүебезгә сөенеп китте ул бу дөньядан. Рәхмәт, балаларым. Күрми үлсәм, күңелем китек буласы я. Хәзер инде тынычланып китәм, дип үзе әйтеп китте. Ярый, кайтып авылда тора башладык шулай итеп. Шәйхи әле һаман колхоз председателе. Ул инде бер хатын алып айырган, икенчесенә өйләнгән. Икенче секретарьның кияүдән кайткан кызын алган. Хатыны мәктәптә математика укыта. Аңа урын кирәк булгач, Әсхәрне бүтән мәктәпкә күчергәннәр. Шәйхинең хәзер кикриге шингән. Хатыны бик чая нәрсә икән. Әйткән вакытыннан Шәйхи 5 кенә минутка соң кайтса да, өйдә Сафура бураннары куптара ди. Ләкин кайсы председательнең өенә вакытында кайтканы бар. Әллә нинди көтелмәгән мәшәкатьләр чыгып тора бит колхоз эшендә. Шуның өстенә тагын Шәйхи үзе дә сөттән ак, судан пак кеше түгел. Иске гадәтен куып, уҗымга чыккалавын да дәвам иттерә икән. Кыскасы, без кайтканда ул инде тыштан сыр бирмәсә дә, элекке Шәйхи түгел иде. Кычак җәеп үк каршы алмаса да, миңа да алай дошман карашын сиздермәде. Әйтерсең, безнең арада берни булмаган. Кайтып, берәр ай авылда торгач, декретка чыккан мәктәп бухгалтеры урынына вакытлыча эшкә кирдем. Аннары җирле советларга чираттагы сайлаулар килеп җитте дә, мине авыл советы председателе итеп сайлап куйдылар. Шулай итеп, Шәйхи белән без нәкъ әтиләребез шикелле ике тәкә башы, янә бер казанда кайный башладык. Күңеленнән белмим нәрсә уйлагандыр, әмма тыштан Шәйхи бу юлы да аны-моны белгертмәде. Ихтимал, ике арабызда булган хәлләрне дөрес аңлагандыр. Ачу саклап йөрми торгандыр дип уйлаган идем. Әмма яманлык канына бер сеңгән кеше шуннан тәк иман тый алмый булса кирәк. Ишендәге агуы барбыр бәреп чыкты тегенең. Соңыннан байтак еллар узгач бәреп чыкты. Ә мин авыл советы председателе булып эшли башлаган 56 елда ул әле берни дә сиздермәде. Хәтта минем белән дуслашырга да нияте юк түгел иде аның. Тик мин үзем салкын булганга, теге чактагы кабахәт гыйбәтен кичерә алмаганга гына якынайып китә алмадык. Эш мәсьәләсенә килгәндә, мин һәр вакыт хәл кадәресенә аңа ярдәм итәргә тырыштым. Чөнки шәхси мөнәсәбәтләрне җәмәгать эшендәге мөнәсәбәтләргә күчерүне мин ирад заты өчен түбәнлек дип саныйм. Шәйхи дә тырышмады дип әйтмәс идем. Колхозны тернәкләндерергә ул да тырышты. Райком да аңа карата аеруча игътибарлы иде. Әйтик, кайбер колхозда бер машина да булмаган ул елларда безнең колхозның 2 машинасы бар. Бүтәннәрдә 1-2 комбайн булса, бездә инде 3 комбайн эшли иде. Ләкин колхоз барыбер телгә алып сөйләрлек кытая алмады. Уңышны ел сайын күршеләребездән аз ала идек. Икмәк йөкләмәсен көч хәл белән тутырсак та, ит йөкләмәсен 80-90%-тан артырып булмый. Моның хикмәте шунда, колхозчылар белән мөнәсәбәте шәптән түгел Шәйхинең. Дурфа иде ул аларга карата. Күрәсең, взвод командиры булып йөргән чагыннан калган гадәтләридер. Приказ тонында сөйләшергә бик ярата. Бар нәрсәдә гел ул әйткәнчә генә булырга тиеш дип саный иде. Үзенең авторитетын күтәрергә тырышып, шул кадәргә барып җитте ки, бер вакыт кабинетына зур келәм апкайтып җәйдерде дә, үз янына йомыш белән килгән колхозчыларны аяк киемнәрен ишек төбендә салдырып кына кертә башлады. Халык сизгер ул.
Эшең алга бармаганны, кабинетыңа келәм җәеп кенә каплап булмаяннан. Бик нык инанып, 23 еллык тәҗрибәмнән чыгып әйтәм. Әгәр халык синең сүзеңне тыңласын, сине хөрмәт итсен дисең икән, әгәр ул син кушканны эшләсен дисең икән, иңлек син үзең әнә шул гади халык шикелле гади бул. Кеше күңеле пияла, нык орынсаң уала, диләр безнең якта. Бик дөрес әйтәләр. Кешенең күңелен табар өчен кайчакта бер җылы сүз дә җитә. Әгәр син үзеңнән өлкән агайга яки апайга башлап сәлам бирәсең икән, аннан синең дәрәҗәң һич кенә дә кимеми. Әгәр районга барышлыймы, кайтышлыймы юлда очраган авыл кешесен атыңа яки машинаңа утыртып алып кайтасың икән, шулай ук утасың гына. Ә менә безнең шәйхи нигәдер халык белән якынаюны үнәми иде. Әйтик, хатыны Казаннан кайтасы булса, ул станциягә каршыларга бара. Аның хатыны белән бер үк вагонда безнең авылның тагын 1-2 кешесе кайткан. Шунда шәйхи үзенең хатынын атына утыртып алып кайтып китә. Тегеләрне алмый. Мин моны шуннан беләм. Авыл советы председателе булып эшли башлагач, әнә шул хәлләргә дучар булган кешеләр, әйтсәк тә шәйхи безне тыңламый, ичмасам, син әйтеп карале үзеңә, дип зор елап килә торганнар иде. Ә шәйхинең бу мәсьәләдә үз фәлсәфәсе. Төкер син шулар сүзенә. Бер нәрсәне аңла. Җитәкче белән аның кул астындагы кешеләр арасында билгеле бер дистанция булырга тиеш. Колхозчы белән колхоз председателе икесе бер арбага утырып йөри башласалар, кая китә инде ул, дип кенә җибәрә. Үзенең шул сүзенә дәлил итеп, әнә райком секретаре үз машинасына колхоз председательләрен утыртып йөрми бит, дип өстәп тә куя иде. Колхоз милкенә үз милке итеп карый торган гадәте дә юк түгел иде аның. Үрнәчә шикелле итеп кылачлы нарат бүрәнәләрдән 6 почмаклы йорт салдырып куйган, түбәсе күгәрми торган цинкланган калай. Өйнең эче штукатуркалап абыйланган, тышы такта белән тышланган, капкалар, тәрәз йөзлекләре бары да бик әйбәтләп бизәкләп эшләнгән. Күз явыңны алырлык итеп буялган. Ишек алдында гади авыл кешесенең өенә алыштыргысыз зур ак мунча. Дөрес, бүгенге көн күзлегеннән караганда монда искитәрлек берни юк. Мисал итеп алсак, минем бүгенге үз өемдә алай ким-хур түгел. 4 бүлмә, шул 4 бүлмәдә ындыр табагы хәтле 5 келәм. Ишек алдында гына мунча, анысы да 2 бүлмәле. Берсе кер юар өчен, икенчесе юыну-чабыну өчен. Суында ташып торасы юк, колонкадан туп-туры мунчага кертелгән. Әмма шул ук вакытта теге чактагы шәйхи өе белән бүгенге минем өй арасында зур гына аерма да бар. Ул үз йортын колхоз чутыннан балта осталарына 1 тиен түләмичә салдырган. Ә мин төзү материалларыннан тыш тик төзүчеләрнең үзләренә генә дә 3500 сум хәләл акчамны түләп эшләттем. Аннары шунысы да бар. Минем өй авылдагы бүтән өйләрдән бер дә алай аерылып тормый. Хәзерге заман өчен гадәти өй. Бездә хәзер минекеннән яхшырак өйләр дә күп инде. Ә шәйхинең өе ул чакта бүтән авылга бер булып балкып утыра иде. Аның колхоз чутыннан салынганын халык бик яхшы белә. Күзенә терәп әйтмәсәләр дә, үзе югында алпут дип, хан дип атыйлар иде аны. Әдәм баласы бер кыек юлга басса, аннан тиз генә бурылып чыга алмый икән ул. Киресенчә, һаман арырак, тайгаклыккарак баруын дәвам итә икән. Җитмәсә әле ул үзен хаклы дип тә саный икән. Моны мин әлеге шул шәйхи мисалыннан чыгып әйтәм. Путлап кына, кирәгенчә генә алып кайтса ни була инде аңа? Икмәкнең алтын бәясе торган чаклары бит. Шәһәр халкы чана тартып, авылга кием салымга алыштырырга ризык эзләп кайта торган. Авыл халкы үзе ширик бәрәңге белән диярлек җан асрый торган заманнар. Шәйхи уйлап та бирми. Колхоз икмәге әйтерсең аның шәхси байлыгы. Үзем дә сизәм моның мутлануын, халык та сөйли. Үз күзем белән күрдем, килеп тә әйтәләр. Әмма моңарча да мөнәсәбәтләр киеренке булганга күрә, аяк терәп сөйләшә алмыйм. Бергә эшлисе бар. Булай да бик холыксыз кеше, аннары тагын да ныграк каныгыр шикелле. Кайчакларда әйтеп карыйм каравын, тик ул аңа игътибар итми. Теле кычыткан гайбәтчеләр сүзе генә ул, мин барысын да законлы эшлим, дип кенә җибәрә. Тора-бара икмәкне улау-улабы үзләштерә башлады бу.
Шуннан соң мин дә түзеп тора алмадым. Шекелештем моның белән. Какрас җайы да чыккан иде. Бер көнне күрше колхозның тегермәнчесе Хисмәтулла агай минем янга авыл советына килеп керде дә, председателегезнең кыланышлары кырга сыймый башлады бит, Булат энем, диде. Аның борын яфраклары күпергән, сулышын еш-еш ала. Вак-төяк эш белән генә йөрмәгәнлеге кыяфәтенә үк чыккан иде. Нишләгән ул, мин әйтәм. 3нче көн сезнең колхоз безнең тегермәндә 3 тонна будай тарттырганмы? Бу мәсьәләдән мин хәбәрдар түгел идем. Тегеңә өзеп кенә җавап бирә алмадым. Шуннан, дип кенә сорап куйдым. Шуннан, менә булай алайса, дип элеп алып китте Хисмәтулла агай. Әнә шул бер машина онны шәйхиегез кичә калага илттереп саттырды. Нәбирнәкә акчасын колхозга бирмәгәндер ул аның. Нәбирнәкә үз кесәсенә салып куйгандыр. Күңелем сизенә, Нәбирнәкә шулай итте ул аны. Син моны кайдан чыгып әйтәсең, Хисмәтулла агай? Тегермәндә буйрыксыз гына тарттырдым әллә онны? Ансы барын. Ну бик шикле күренә. Менә кара әле. Ул кесәсеннән буйрык кагаз алып бирде. Анда тегермәнгә 3 тонна будай озатылуы язылган иде. Ләкин ул буйрыкта мин шикләнерлек нәрсә тапмадым. Колхоз печәте сугылган, колхоз председателенең имзасы куелган иде аңа. Анысы шулай, улан, диде тегермәнче. Ну минем менә нәрсә дәшигем бар. Бу кагаз идарәдәге төп кенәгәгә, хисапчы кенәгәсенә теркәлде микән соң? Теркәлмәгән күк тыела миңа. Ни өчен дисәң, бүтән чакта колхоз ашлыгын тарттырырга кидергәндә, үзегезнең авыл кешеләре китерә. Завхоз үзе дә килеп китә торган иде. Ә монысын сезнең колхозга уборкага килгән кала машинасы белән кала кешеләре китерде. Тарткачта шулар машинасы белән илтеп сатып кайттылар. Шәйхи үзе килеп, ни эшләргә икәнен әйтеп тикшереп торды. Онны да бик вак итеп тарттырды. Бүтән чакта алай тикшеренеп йөрми торганы юк ул. Хисмәт агайның бу сүзләренә бер караганда ышанырга да була. Ул елны чыннан да дәүләткә икмәк тапшыру чорында безнең колхозга булышырга шәһәрдән килгәннәр иде. Ләкин алар машинасы белән тегермәнгә ашлык илтергә яисә тегермәннән он алып кайтырга ярамый дигән сүз түгел әле бу, Хисмәтулла агай, дидем мин. Тегенең сүзенә бик үк кушылып бетә алмыйча. Әнем, диде тегермәнче агай, миңа бик нык хәтере калып. Нүжәли син минем сүземә дә ышанмыйсың инде, Знамы, андый закон юк ул. Рәхмәт ул кала кешеләренә. Кем килсә дә кире бурып җибәрмәделәр. Машиналар белән утын ташып, ярты авыл халкын кышлык утынлы итте ул җегетләр. Мин үзем дә, например, бер келәтлек агач алып кайтып калдырдым, шулар машинасы белән. Ну бит, сүз ул хакта түгел, бөтенләй башка әйбер хакында бара монда сүз. Мин бит синнән әнә шул кала кешеләре тарткан колхоз уны колхозга керемгә алынды микән? Шуны беләсиге дип сорыйм. Мин үзем, например, берни дә белмәгән атлы булып, шыпырт кына завхозыгыздан сораштырып караган идем. Ул әйтә, минем кала кешеләренә он тарттырганым юк ди. Менә шуңа күрә әйтәм мин сиңа, әллә әйбәтләбрәк үзең тикшереп карыйсыңмы дим. Түлке матри, мине бу эшкә катыштырасы булма. Шәйхи мин әйткәнне белә калса, җилегемне корытыр. Шундый бәндә ул. 8нче дәфтәр. Хисмәтулла агай хаклы булып чыкты. Ул әйткән 3 тонна будайны ни завхозда, ни колхоз хисапчысы кенәгәсендә керемгә алынмаган иде. Эшне зурга җибәргәнче шәйхинең үзе белән сөйләшеп карарга булдым. Башта мине ишетергә дә теләмәде. Ул ниткән нахак бәла тагын, андый эшне эшләргә син мине кем дип беләсең дип, бик хәтәр җикеренеп маташты. Әмма мин аңа Хисмәтулла агай биреп калдырган буйрык кагазын күрсәткәч, чиертсәң кан бәрергә торган кара кучкыл кызыл йөзе кәфен шикелле агарып китте. Иреннәре дерелди, куллары калтырый башлады. Тәки каптыргансың икән, ди бу миңа. Беләм, синең миңа Айсылу аркасында үчең бар инде. Минем язмыш хәзер синең кулда. Теләсәң эшләтә аласың. Ну шулай да үтермә инде син мине, Булат. Бу юлга калдыр. Балам хакына калдыр.
Баласы турында дөрес әйтә. Аерган хатыннан туган 5 яшьлек кызы бар аның. Яшь хатыны аны болай да яратмый. Шәйхисез калса, гел дә көн күрсәтәчәк түгел ул аңа. Ярый, Шәйхулла, мин әйтәм. Син үзең әшәке булсаң да, миннән булсын яхшылык. Мондый кыек эшләрең беренче генә түгел икәнен беләм. Миңа кылган этлекләрең дә бик хәтердә, балаң кызганыч. Шуңа калдырам. Тик 3 шарт белән. Әйт кенә, барысына да риза, ди бу үтәләнеп. Беренчедән мин әйтәм, теге чакта нахак хәбәр таратып, безне авылдан чыгып китәргә мәҗбүр иткәнең өчен өйгә килеп, Айсылудан минем алда гафу үтенәсең. Икенчедән, колхоз милкенә бүтән бер кайчан да кагылмыйсың. Өченчедән, бер дә юкка миңа каныгуларыңны бетерәсең. Килештекме? Мин килешәсе дә, тик он тартырган буйрык кагазе синдә бит булат. Аның белән син мине теләсәң кайчан каптыра аласың ич. Ә син каптырмаслык итеп эшләрсең. Сүз биргәнмен икән, анысыннан эш калмас. Син дә минем шартны үтә. Ташла җыртып шул буйрык кагазын. Менә, карап тор. Тегенең күңеле булсын өчен дип, шунда ук күз алдында шырпы сызып яндырдым буйрык кагазын. Шәйхи дә сүзендә торды. Шул сәгатендә үк безгә барып, Айсылудан гафу үтенде. Ә менә шуннан соң, әле дә күз алдында. Ул көнне иртән бик җилләде. Аннары дөньяны тоташ кара булут каплады да, теш турында ишелеп яңгыр ора башлады. Менә шул көнне, менә шул урыш торган яңгыр вакытында бик тиз барып җитәргә кушып, миңа райкомнан телефонограмма килде. Нишлисең? Ашыгыч чакыралар икән, димәк, сәбәбе җиттидер. Вак-төяк өчен генә мондый көндә борчып тормаслар иде дип, авыл советы атына атландым да киттем чыгып районга. Мин барып җиткәндә, тарантаска җигелгән ажаган райком каршындагы атлар бәйли торган урында бәйләп куелган иде инде. Яңгыр шундый нык ява, хәтта шул шәп айгырның да гайрәтен сүндергән. Ул да бүкшәеп, башын иеп тора. Минем бияне күргәч тә, кешнәп җибәрү дип әйтмим, хәтта күтәрелеп тә карамады. Миңа беренче секретарь янына керергә куштылар. Анда да ул Шәйхи белән утыра иде. Белмим, кем ничектер, ләкин минем үземнең кайбер сынамышларым бар. Мәсәлән, сул күзем тартса, шатлыкка була. Уңы тарта икән, ниндидер бер күңелсезлек килеп чыгасын көттә тор. Ул көнне иртән торганнан бирле уң күзем тарта иде минем. Инде менә беренче секретарь янында Шәйхи дә утырганын күргәч, мине ниндидер күңелсезлек көткәненә тамчы да шыйым калмады. Раз беренче секретарь шулай бик ашыгып чакыртып китергән икән, рәхмәт әйтергә түгел инде ул. Я, диде секретарь, килеп кергәч исәнләшүемә гел дә игътибар итмичә, аңлатып бир әле, Вәлиев. Нигә дип син каныгасың иптәш Шәрифуллинга? Нигә тыныч кына эшләргә ирек бирмисең син аңа? Мин телсез калдым. Бүтән теләсә нинди явызлыкны көтәргә була иде Шәйхидән. Әмма мондый ук әшәкелеккә барып җитәр дип башыма да китермәгән идем. Соң әле кайчан гына үзе килеп, аяк астыма ятып дип әйтерлек, үзен коткаруны сорап ялварган һәм бүтән һич кайчан да минем өстән нахак сөйләп йөрмәскә сүз биргән кеше иде ләбаса ул. Минем дә җиначларым чыкты хәзер. Нигә каныгыйм мин аңа, Гали Даутович, дидем мин секретарьга. Сез моны каян чыгып әйтәсез? Ул миңа бер биткә язылган кагаз сузды. Мә, укы. Эшеннән азат итүне сорап, гариза язуга китереп җиткергәнсең кешене. Гаризачыннан да Шәйхи кулы белән үзен председательлектән азат итүне сорап язылган иде. Мин аның гаризасына күз генә йөртеп чыктым. Өстәргә куйдым да әйттем Гали Даутовичка. Ул гариза язганга минем ни гаебем барсың? Секретарь миңа нигә син башыңны юләргә салып кыланып утырасың дигән шикелле сүзеп карады. Син гаризаны ахырына кадәр укып чык башта. Тегенең гаризасын яңадан кулга алып укый башлаган идем, чәчләрем үрә торды. Миңа ярдәм итәсе урында дип язылган иде анда. Авыл советы председателе Вәлиев Б. минем эшкә аяк чалып, мине
терроризировать итеп килә. Ярый әле, Шәйхидән ераграк, өстәлнең икенче башында утырам. Югыйсә, тәки чүп кунган булыр идем. Шулай да нәфрәтем тышка барып чыкты. Ничек итеп аяк чаламсың мин сиңа, Шәйхи? Синме? Ди бу, шуны гына көтеп торгандай, урыныннан очынып ук купты. Син миңа ничек аяк чаласыңмы? Колхозның бер машина онын сатып, акчасын үзләштергәнсең дип, кем миңа нахак бәлә ягып йөрисең? Әнә кая барып җибәргән иде эшне Шәйхи. Күрәсең, үз холкыннан чыгып шулай иткәндер. Кичерәм дип сүз бирсә дә, сүзендә тормас. Барбыр бер китереп чыгарыр дип шикләнгәндер. Шуңа мин аның үзен буяп калдырыйм дип уйлагандыр. Әнә шул чакта мин теге буйрык кагазын яндырып, никадәр зур ялгышлык эшләүемә үкенеп бетә алмадым. Ләкин үкенүдән ни файда? Шәйхинең колхоз онын урлап сатканын расларлык дәлилем дә, аның белән вакланып йөрергә теләгем дә юк иде минем. Шулай да секретарьга эшнең ничек булганын сөйләп бирдем. Коммунист буларак мин тик дөресен генә сөйләдем. Әгәр чын коммунист икән, Шәйхи үзе дә эшләгән эшен танырга тиеш, дип тә өстәп куйдым соңыннан. Секретарь икеләнебрәк калды. Кайсыгызга ышаныйм дигән шикелле итеп, әле Шәйхигә, әле миңа карап торды. Алдаша ул Гали Даутович, диде Шәйхи, аның сораулы карашына түзә алмыйча аягүрә басып. Күзгә карап алдаша. Сезнең алдада ялганлап торгач, мин аның белән бүтән бер көндә эшләячәк түгел. Инде минем дә түземлегем чигенә җиткән иде. Алайга китсә, мин дә аның белән эшләргә теләмим, дип мин дә ду куптым. Сүз күп, тарткалашу нык булды ул көнне. Миңа шунысы шады. Гали Даутович башта миңа бик каты тотынган булса да, Шәйхинең кем икәнен чамалады булса кирәк. Ахырдан шактый йомшарды. Корырак кеше булса да, дөреслекне табарга тырыша торган иде ул. Бу юлы да руслар әйтмешли, алтын урталыкка алып чыкты безне. Күреп торам, моннан соң сез чыннан да бер коллективта эшли алачак кешеләр түгел, диде ул. Ләкин мин берегезне дә эштән җибәрергә җыенмыйм. Сезнең кебек кадрлар белән алай шаяра алмыйбыз без. Әлегә әйтерлек зур эш майтарганыгыз булмаса да, фронтовиклар битсез. Менә булай итәбез аны. Булай итүе шул булды. Шәйхи үз урынында таң колхозында калды, ә мине күршедәге трактор колхозына председатель итеп сайладылар. Үзеңә кадәр эшләгән кешене яманлау егетлек түгел әлбәттә. Ләкин бу очракта миңа кадәр тракторны җитәкләгән иптәшнең телгә алып мактарлыгы юк иде шул. Ишүгә сабышып, атналар буена авырып ятканы өчен алганнар иде аны эшеннән. Бүтәне турында әйтеп тә тормыйм. Председатель җигеп йөргән айгыр белән тимерхут арбадан башка әдәм рәтле аты да, арбасы да юк иде колхозның. Дөрес, зур колхоз түгел иде ул. Бар җире 1200 гектар булып, шуның чәчүлек мәйданы нибары 773 гектар гына иде. Колхозчылары начар яшәми үзенең. Җәен колхоз эшендә кылт-мылт элин-салын йөргән булалар да, карт эшу белән авылның юньлерәк ир-атлары Чиләбе, Свердловск якларына итек басарга балта эшенә чыгып китә. Председатель дәшми. Шуңа дәшми, чөнки тикшерә башласалар, ул үзе гаепле булып чыгачак. Тегеләргә колхозда артык эш көче булу сәбәпле идарә рөхсәте белән китте дип, үзе кул куеп, үзе печать сугып, рөхсәт кәгазе биргән. Ул кәгазне аннан аяк чагында түгел, бәлки ишертеп, холык шәйтеп әйтсәк, майлап алганнар. Шулай булгач, кемгә үпкәләсен дә, кемгә жалобы белән барсын ул. Шуңа күрә Пәрәү авылы халкы тик үз мәнфәгатьләрен генә кайгыртып яши бирә. Башка авыллар белән чагыштырганда тазарак яши. Чөнки ул мал туарын җәен колхоз кырында көтүдә көтә. Колхоз кырыннан кышлык печән чаба, 25 сутый бәрәңгесен утырта, кыш керүгә коралын кулына тота да, читкә, кәсепкә чыгып китеп, язга кисә тутырып акча эшләп кайта. Колхоз эше тора бирә. Мин килеп эшли башлаганда да, Пәрәүнең кулына балта тота белгән, анда балта тота белмәгән кешене син табада алмыйсың, ир-атлары барысы да диярлек Урал ягына китеп таралышып беткән.
Авыл мәйет озаткандагыдай тынып, моңсуланып калган иде. Хет утырдай йыла. Атларга дип калдырылган фураж яңа ел башына да җитәрлек түгел. Терлек фермасындагы хәлләр аннан да яманрак. Иртән дә салам, көндез дә салам, кич тә шул ук салам. Печән дигән нәрсәнең әсәре дә юк. Ә бит әле алда башланмаган салкын кыш бар. Сыерлар бозаулыйсы, сарыклар бәрәнлисе бар. Кыскасы, шул. Каптым мин килеп берәүгә. Шәйхи явыз аркасында каптым. Ә ул минем мөшкил хәлне күреп, шуңа куанып, тагын да кукрайыбрак йөри. Минем белән очрашкан чакларында былай да янган йөрәккә тоз сибеп, "Ну, Вәлиев, ничек соң эшләр? Кайчан минем таңны куып җитәсең инде?" дип авызын йырып китә. Таңның хәле трактор белән чагыштырганда во. Аларның атларына фураж җитәрлек, шәйхинең кулы каты, ул шабашниклыкка артык ирек куймый. Кәсепкә чыгарга рөхсәтне җәен колхозның иң җаваплы эшендә һәм иң тырышып эшләгән кешеләргә генә бирә. Хәзергечә әйтеп әйтсәк, шабашниклыктан да мораль һәм материаль кызыксындыру юлы белән файдалана. Аннары килеп, бабасы райком секретаре булуның да файдасы юк түгел. Колхозның хаҗәте бетеп торамыни аның. Ә кирәк нәрсә колхозга район аша кайтартыла. Менә шул чакта шәйхи бер дә чит онытылып калмый. Яңа комбайннар кайтса, иң элек аңа, трактор яисә чәчкечләр кайтса, аңа, ремонт вакытында да аның трактор комбайннары беренчеләр рәтендә ремонтлана. Һәм башкалар. Шулай да хикмәт бабаң кем булуда түгел. Хикмәт председательнең үзендә, аның эшкә мөнәсәбәтендә, минемчә. Мин моны шуннан чыгып әйтәм. Бабасы күпме генә ярдәм итмәсен, үзе никадәр генә әрсез булмасын, шәйхинең эше иң әйбәт барган чакларында да таңның район хуҗалыклары арасында 9нчы урыннан югары күтәрелгәне булмады. Әмма ул безнең трактор белән чагыштырганда шактый алда. Безнекенең соңгы 3 ел эчендә бер кайчанда арттан санаганда 3нче урыннан үскәрәк менә алганы юк һәм менәр чамасы да күренми иде. Ләкин бу дөньяда яшәүнең бөтен кызыгы, бөтен мәгънәсе дә әнә шул булмастай күренгән нәрсәләрне булдырырга тырышу бит инде. Яшереп торуның кирәге юк. Узган эш. Тракторда председатель булып эшли башлаганда ук алдагы 1-2 ел эчендә шәйхи колхозын узып китергә дигән ният белән тотындым мин. Тотындым. Тик моңа ничек ирешергә? Төннәр буе йокламыйча шул хакта баш ватып ятам. Шәйхинең мыскыллы карашын күрмәс өчен, аның чәнечкеле сүзләрен ишетмәс өчен, сүнәр-сүнмәс кенә барган тракторны ныклап кабызып җибәреп, гөрләтеп эшләтә башлыйсы килә иде минем. Шунсыз җаным тынычланачак түгел. Шунсыз мин үземне үзем хөрмәт итәчәк түгел. Шунсыз миңа яшәүнең яме, ашауның тәме булмаячак. Кемгәдер аркаланып кына түгел, бәлки гаделлек белән, тырыш хезмәт белән дә максатка ирешеп булуын, шулай булырга тиешлеген расларга теләйдем мин. Үзем өчен расларга теләйдем. Бөтен уем, бөтен хыялым шул иде ул көннәрдә. Тик хыял белән чын барлык икесе ике нәрсә шул. Хыял белән эш итү җиңелрәк. Аның белән үзең теләгәнчә идарә итеп була. Чын барлык белән алай ук җиңел кылана алмыйсың. Аны үзгәртеп булмый. Ул гел бар. Ул гел күз алдында. Әйтик, фуражсыз кыш чыгарга тиешле атлар, шыймалар сиңа ошамыймы, ләкин син аларны ашатырга, язын колхоз җирен сөрерлек итеп кышлатырга тиешсең. Чөнки алар булмаса, хана. Язгы чәчү чәчелмичә калачак. Коры салам белән генә кыш чыксалар, чыга алсалар әле. Алардан ни көтәсең? Сыерлар да бер салам белән генә түзмәячәк. Аларның бузаулыйсы, аннары бузау имзәсе бар. Шул ук сыерлар дәүләткә сөт тә бирергә тиеш бит әле. Ичмаса, киңәш табыш белән ярдәм итәрдәй кешесе дә юк иде авылда. Картлары карт, тел шартлатып, бут чабып торудан башкага ярамый. Яшьләре яшь. Акыллы сүз әйтә алмый. Эш майтарырдай, акыл бирердәй ир-егетләр кәсепкә таралышып беткән. Идарә членнарының да ныклап таянырдайлары юк. Ферма мөдире,
1 группа инвалид. Аның талканы коры. Чак кына катырак сүз әйттең исә, сүз тыңлап эшләп йөргәнгә рәхмәт әйт, югыйсә мин иртәгәдән үк фермага бөтенләй бармаска магу, дип кенә җибәрә. Мин сезнең хезмәт көненә бирелә торган 250 грамм чи арышыгызга калмаган. Шөкер, хөкүмәт пенсиясын түләп тора. Базымда бәрәңгем бар, җәй йөргән бузавым суеп элеп куелган, так что кадерне белеп кенә тор, председатель, дип тә өстәп куя. Келәтендә ашлыгы бар икәнен генә әйтми. Бар. Чөнки пәрәүдә урып җыю чорында икмәк шәлдерү дигән нәрсә бар иде ул чакта. Завхозның шулай ук мактарлык җире юк. Анысы да шул миңа кадәр эшләгән председатель сыңары. Бер издән йөргәннәр. Бергәләп тә ашаганнар колхоз икмәген айрым-айрымда. Салуын гел бергә салганнар. Мин килеп эшли башлагач та ташламады ул бу начар гадәтен. Әмма шунысын әйтми булмый. Салганда миңа күрсәтеп салмый, курка. Кирәк чагында эзли башласаң, гел табып ук булмый. Дөрес, анысы эш ташлау белән куркыта алмый, анысы инвалид түгел. Пенсиясе килеп тормый. Ләкин көн аралаш исерек булып, үз вазифасын тиешенчә алып бара алмагач, миңа аннан ни мәгънә? Партоешма секретаре былай ярыйсы гына кеше үзе. Мәктәп директоры ул, итәгатьле, акыллы, әмма хатын-кыз. Ире сугышта һәлак булып калган. Бер үзенә 4 бала. Аның колхозда эшләгән эше атна-10 көнгә бер тапкыр фермага барып, ферма эшчеләре белән әңгәмә үткәреп кайтудан, айга бер тапкыр стена газеты чыгару, айга бер тапкыр партия җыелышы үткәрүдән әллә ни уза алмый. Кулыннан килмәгәннән дә, теләмәгәннән дә түгел. Шуннан башкасына аның вакыты җитми. 7 еллык мәктәпләрдә завхоз штаты каралмаган. Гомуми җитәкчелек итүдән һәм дәресләр алып барудан тыш директорга хуҗалык эшләр артыннан да үзенә йөрергә туры килә. Җәйгә чыкса утын, мәктәпкә ремонт хәстәрен күрәсе, кышын ягу җылыту 100% өлгереш өчен кайгыртасы, ә бит аның әле үз йорт җирен, үз семьясын карыйсы да бар. Инде шулар өстенә колхозның партоешма секретаре вазифасында китереп йөкләгәч, ул бичара кайсына гына өлгерә алсын да, кайсын гына җиренә җиткереп эшләп бетерсен. Ә көннәр поезд вагоннары кебек бер-берсенә тагылып, туктаусыз үтеп тора. Колхозда хәлләр кыенлашканнан-кыенлаша бара. Ни эшләргә? Көндез дә башта шул уй, төнлә дә. Уйладым да, бүтән чара таба алмагач, колхозчыларны гомуми җыелышка җыеп, алар белән киңәш табыш итеп карарга булдым. 9-нчы дәфтәр. Киңәш диюем шул. Киләсе көзгә тикле әҗәткә халыктан бәрәңге сорап торырга исәп. 182 хуҗалык бәрәүдә. Йорт башыннан 2 центнер гына җыйганда да 360 центнерлап әйбер җыелырга тиеш. Халыкта бәрәңге бар, уңыш әйбәт булды. Икмәктә сорап карарга ният юк түгел. Дөрес. Колхоз хезмәт көненә әллә ни кинәндермәгән. 800 грамм исәбеннән генә бүлеп биргән. Әмма халыкта икмәк бар. Бигрәк тә атлы эштә эшләгән кешеләрдә. Бу авылда урак өстендә атлы эштә эшләгән кешеләрнең буш кайтмавы бөтен тирә-якка билгеле. Бөтенесендә дә түгел. Әмма бар икмәк. Шуңа анысын йорт башыннан фәлән хәтле дип куеп булмас. Запасы булганнарыннан сорап карау зыян итмәскә тиеш. Җыйналды халык. Һәр йорттан ук булмаса да, кеше күп килгән иде. Җыелышны парторг ачып җибәргәч, үзем сүз алып, безнең эшләр менә шулайрак тора иптәшләр дип, колхоз малларының хәлен аңлатып бирдем. Әйбәтләп, тын да алмыйча тыңладылар. Тәвәккәлләп, бәрәңге мәсьәләсен кузгаттым. Анысыннан соң ду кубып каршы килерләр дип курыккан идем, тып-тын утыра бирәләр. Силкенеп караучысы да, пышылдап сүз әйтүчесе дә юк. Күзләрен тәгәрәтеп, миңа текәлгәннәр дә тик утыралар. Бик яхшы сизеп торам. Сүзсез генә мине шелтәләүләре бу. Акылың алтын икән, председатель. Кем сиңа киләсе көздә әллә буласы, әллә юк кыш өстеннән 2 центнерлап бәрәңге бирсен диюләр. Бу четерекле хәлдән чыгарга кирәк бит инде. Теләсәң ничек кенә түгел, ниятләп куйганча чыгарга кирәк. Шунсыз ярамый. Бу җыелыш бу авылда
Мин председатель булгач җыйналган беренче җыелыш. Шушы җыелышта халыкны ышандыра алмыйча калсам, киләчәктә минем алар алдында дәрәҗәм сукыр бер тиенлек тә булмаячак. Сүз алып, сөйли башлаучы булмасмы дип көткәндә, әнә ул рәвешле уйланып алдым да әйтәм мин буларга. Ярый алайса иптәшләр дим. Дәшми тору ризалык билгесе диләр. Сезнең шушылай дәшми утыруыгызны да идарә тәкъдименә ризалык билгесе дип санарбыз да, тәкъдим бер тавыштан кабул ителде дип карарга кер. Мин сүземне әйтеп тә бетерергә өлгермәдем. Мин әйтеп карыйм әле дип, арткы рәтләрнең берсеннән бер кеше күтәрелде. Колхоз фирмасына су ташучы Хәмзә карт иде ул. Рәхимит, Хәмзә агай, мин әйтәм. Алайса, менә булай инде, Булат улым, дитеге. Кемнәрдер, бәлки, дәшми торуны ризалык бирү дип саный торганнардыр. Анысына минем бер каршы сүзем дә юк. Җаны теләгән җылан ите ашаган ди. Анысын үзләре беләдер шунда. Әмма дә ләкин протокол җаза торган кызга бер үк әйтеп куй. Минем дәшми торганны ризалык билгесе дип терки күрмәсен ул анда. Бүтәннәр ничектер, мин анысын белмим, тик мин үзем 2 центнер түгел, 2 кадак бәрәңге дә бирә алмыйм бүгенгесе көндә. Үзе безгә дә бик такыты гына ул. Ышанмыйсыз икән, өйгә килеп тикшереп карый аласыз. Барып йөрисе юк. Семьясы 6 җан. Фәкыйрлеге кыяфәтеннән үк күренеп тора иде Хәмзә агайның. Аңа каршы сүз әйтергә тырышу, булай да дөрләп янган утка бензин сибү белән бер булачак иде. Колхозга ярдәм итә алмауларын әйтеп, шул арада тагын берничә кеше торып сөйләде. Алары да өчен-очка чак-чак кына ялгап бара торган зур семьялы кешеләр. Әмма аларга карап кына нәтиҗә чыгарырга ярамый. Мәсьәләне катырак, конкретрак куярга кирәк иде. Яхшы, дидем мин тегеләр үз сүзләрен әйтеп бетергәч. Менә сез, әле сөйләгән иптәшләр, бер пытта бәрәңге бирә алмыйбыз дисез. Ышанам. Артык бәрәңгегез юктыр да. Семьяларыгыз зур. Ләкин колхозда сездән башка да 170-тән артык хуҗалык бар бит әле. Һич тә шикләнмичә әйтәм, аларның 2 центнерлык кына әҗәт биреп торырлык хәлләре бар. Бу юлы авылның иң таза тормышлы кешесе, мич чыгаручы Сәләх агай сүз алды. Ул үзе колхоз эшенә йөрми, инвалид. Карап торышка былай таза гына. Әмма сугышта контузияләнгәннән соң чукрак булып калган. Дөрес, аның турында халык арасында юри шулай кылана ул, бер дә чукрак түгел, үзенә кирәкне бик шәп ишетә, эшләмичә пенсия алыр өчен генә, яңадан сугыш чыга калса, сугышка бармас өчен генә шулай мәтәштереп йөри ул дигән сүзләр дә ишетелгәли. Ләкин кеше сүзенә карап кына берни эшләп булмый. Чөнки тегенең инвалидлык документы бар. Әнә шул Сәләх агай колхозда эшли алмаса да, дөресрәге эшләргә теләмәсә дә, бер көндә эшсез тормый. Кешеләргә мич тә чыгара, бүтән эшләрендә эшли. Сүз әйтер хәлем юк. Шәп мичче. Яңа йорт җиткергән кешеләр мичләрен аңа чыгартыр өчен хәтта күрше районнардан килеп алалар үзен. Шул кадәр атаклы. Әмма хезмәт хакында шәп кайыра. Бүтән мич чыгаручыларга караганда 2-3 мәртәбә артык ала. Берсе инде армия хезмәтеннән кайтып өйләнгән, икенчесе алдагы елда барачак 2 малае бар. Алары да әтиләренә охшап эшкә бик уңган. Тик берсе дә кышын колхозда эшләми. Ул елны да кәсепкә чыгып киткәннәр иде. Менә шул агай турып басты да, син Булатыным ди, кешеләрне алай хәллегә дә, хәлсезгә дә айырып карама. Колхоз шуның өчен колхоз да инде ул. Бай да, ярлы да юганда. И һәм булырга тиеш тә түгел. Именно шул бүтән кешедә бер тигез булсын дип төзелгән инде ул колхоз дигән нәрсә, ди. Рас, шулай икән, рас колхозга бәрәңге дип карар чыгаргансыз икән, ди, ул чакта мөрҗә башыннан 2 центнер бирергә дип чыгарырга кирәк аны. Шулай дигән тәкъдиргә мин риза. Хәт бүген үк килеп алып китегез минем 2 центнер бәрәңгемне, ди. Әмма ләкин шулай булмый торган булса, бигайбә, мин дә бирә алмыйм. Минем дә артып торган малым юк. Мин аңа ни дип әйтергә дә өлгермәдем,
Тагын бер шуның ише дипломат агай торып басты. Анысы тегүче. Гомере буе бүрек тегеп кәсеп иткән. 2 центнер гына түгел, теләсә 12 центнерда биреп торырлык рәте бар. Ә ул нишли дисез? Ә ул әйтә миңа. Әз генә булса да, оят дип атала торган нәрсә бармы безнең бу идарәдә? Әллә бөтенләй оныттыгызмы инде аны? Ди бу. Алдагы елларда алган әҗәтләрегез түләнмәгән, тагын нинди әҗәт сорау була инде бу? Минем инде колхоздан 9 центнер бәрәңге аласым бар. Ә сез тагын сорыйсыз, килешә торган эшме инде шушы, ә? Ул шуны әйткән генә иде, җыелыштагылар бик дөрес, иңлек алган әҗәтләрен түләсеннәр, шунсыз беребез дә бер кадак бәрәңге бирмибез дип ду купты. Алар сүзе дә хак булып чыкты. Колхоз инде 3 ел рәттән кышын әҗәткә дип бәрәңге җыя да, көзен түләмичә килә икән. Менә шуннан соң ышандырып кара инде син колхозчыны. Ә бит миңа аларны ышандырырга кирәк. Шуннан әйтәм мин буларга. Курыкмагыз иптәшләр дим, колхоз сезгә бурычлы булып калмас. Алган әҗәт түләнергә тиеш. Киләсе көзгә кемгә күпме тиеш, барысын да кайтарып бирербез. Ләкин сездә идарәнең үтенечен аяк астына салмагыз инде. Колхоз бер минеке генә түгел. Сәлах агай дөрес әйтте. Бөтенебезнеке дә ул. Ничек тә кара җиргә исән-сау аяк бастырыйк инде фирма малларын. Әйдәгез иптәшләр, йорт сайын 2 центнер бәрәңге арттырыйк инде. Кем дә кем шуңа риза, кул күтәрүләрен сорыйм. Бер кул да күтәрелмәде. Башта элек алган әҗәтләрегезне түләп күрсәтегез әле. Аннары сөйләшербез дип тик утыралар. Нишләргә хәзер? Әгәр мин бүген сүземне үткәрә алмыйм икән, миңа бер генә юл. Гариза язып, председательлектән китү генә калачак. Ләкин бу инде егетлек булмаячак. Мин шулай ут йотып гаҗиз булып торганда, Сәлах агай янә сүз сорап алды. Элекке заманда әҗәткә биреп торган өчен әҗәт алган кешедән ул әҗәтен процент белән түләү гадәте бар ия. Әйтик, бер хәлдерәк кеше бер ярлырак крәстиянгә кыш көне бер пот икмәк биреп торса, көзен игеннәр өлгергәч, ул бер потны крәстиян тегеңә пот ярым итеп кайтара торган ия. Бәлки безнең идарәдә шулай итеп карар, ә? Алай булган тәкъдирдә мин бер үзем 3 центнер бәрәңге биреп торырга риза булыр идем, ди бу. Җыелыштагыларның башкалары да элеп алды моның тәкъдимен. Алар да шулай булганда без дә риза диешә башладылар. Минем үземнең дә эшкә җылы кирип китте хәзер. Дөрес, үз семьяңнан үзең процент алу килешә торган нәрсә түгел инде. Ләкин менә бу конкрет очракта мәсьәләне башкача хәл итү мөмкин булмаганда, Сәлах агай куйган шартны кабул итмичә бер каяда барып булмый иде. Тегенең тәкъдимен тәвәккәлләп тавышка куйдым. Җыелыштагыларның күпчелеге ризалык белдереп кул күтәрде. Әлбәттә, хәзер колхозның бүгенге мөмкинлегеннән чыгып караганда бик вак булып күренә бу хәлләр. Хәтта бераз көлке дә булып күренә. Мәсәлән, безнең колхоз быел дәүләт планын үтәгәннән тыш фуражга гына да 8320 центнер бәрәңге салды. Әмма бу безнең колхозның тирлек азык балансында бер дә алай зур роль уйный торган нәрсә түгел. Десерт сыманрак кына ул безнең тирлекләр өчен. Әтеге елны аның 1 центнерда дөнья бәясе иде безгә. Инде әйткәнемчә, мин башта күп дигәндә 270 центнер җыйнап алсак, бик әйбәт булыр иде дип тотынган идем, ә без 409 центнер бәрәңге җыйдык ул чакта. Ни өчен дигәндә, 1 центнерга 1,5 итеп түләнәчәген белгәч, кирәк булса да без артыграк та биреп тора алабыз, колхоз үзебезнеке лә баса дигән булып, үзләре теләп 3, хәтта 4 центнер бирүчләр дә булды. Икмәк әҗәте мәсьәләсен дә мәҗбүри түгел, ихтияри итеп куйган идем шул җыелышта. Көзен центнерга центнер ярым итеп кайтарасы булгач, анысын да бирүчеләр байтак табылды. 100 центнердан артык икмәк җыйналды. Мин моны шуңа күрә җентекләп сөйлим. Чөнки бу минем трактор руленә утыргач беренче җиңүем иде. Уңышлы үткән шул бәрәңге һәм икмәк операциясе минем тормышымда зур бурылыш моменты булды. Үз-үземә дә, кешеләргә дә ышанычымны арттырды. Ары таба председатель булып эшләргә рух
дәрт бирде. Шулай да бу операция кайберләрнең ишенә тигән булып чыкты. Көзен бәрәңге алырга керешеп, колхозчыларга әҗәтне кайтара башлаган көннәрнең берсендә ашыгыч кына районга чакырттылар. Бюро буласы икән, шуңа дәштергәннәр. Чиратым җиткәч керттеләр. Гали Даутович түрдә Т хәрефе башында бер үзе утыра. Тының гәүдәсен тәшкил иткән иш өстәленең як-ягына бюро членнары тезелешкән. Бүлмә тып-тын. Унлап кешенең барысы да фоторәсемдәге шикелле җансыз калып миңа текәлгән. Моңарча бер тапкырда бюрода булганым юк иде. Шуңа күрә нишләргә дә белмичә ишек төбендә тукталып калдым. Якынрак килегез, диде Гали Даутович, тының бу башындагы буш урынга ымлап. Килдем. Минем ише чакырылган кешеләр утырыр өчен куелгандыр инде бу дип, шул урындыкка утырмакчы идем. Секретарь каты гына әйтеп басып торырга кушты. Аннары башладык дигәнне аңлатып, оештыру бүлеге мөдиренә ым какты. Мөдир минем өстән райком исеменә хат килгәнлеген, ул хатта минем кышын колхозчылардан колхозга әҗәткә алып торган бәрәңге белән ашлыкны 1 центнерга центнер ярым итеп кайтаруым турында язылганнарын әйтте дә, без бу сигналны тикшердек. Факт расланды диде. Кем кушты сиңа, Вәлиев, колхоз милке белән баш-баштаклык итәргә, диде Гали Даутович, гадәттә булмаганча кискен итеп. Мин килеп кергәндә, бюро членнары барысы да тын гына, шомлы гына каршы алгач, әллә берәр төрле законсыз эш эшләп ташладым микән дип шикләнгән идем. Ә хәзер мәсьәләнең бәрәңге белән икмәк операциясенә кайтып калганлыгын белеп алгач, эшкә җан кырып китте. Ә минем бернинди баш-баштаклык та иткәнем юк, Гали Даутович. Колхозчыларның гомуми җыелышы чыгарган карар нигезендә эшләнгән шул, дидем. Мин моны курыкмыйча әйттем. Председатель булып эшләүемә күп булмаса да, колхозчыларның колхоз милкенә кагылышлы мәсьәләләрне хәл иткәндә мондый гына карар чыгарырга хокуклары бар икәнен белә идем. Мин җибеп калмагач, секретарь дә бик алай күтәрелеп бәрелми хәзер. Сез соң ни карадыгыз мәсьәләне бюрога әзерләгәндә дигән сыман, оештыру бүлеге мөдиренә дә текә генә әйтеп бер карап куйды бу. Әмма сүзеннән кайтырга исәбе юк үзенең. Аның да хәле аңлашыла. Бюро тикле бюрога кешене чакыртып китергәч, ничек инде бер дә чара күрмичә генә кайтарып җибәрмәк кирәк. Син алай гомуми җыелышка гына сылтама, ди бу миңа каш астыннан гына карап. Карарның төрлесен чыгартырга була аның. Без сине башка колхозларның колхозчыларына начар үрнәк бирә торган, шәхси милекчелеккә юл куя торган карарны нигә чыгардың дип чакырттык. Шуңа синең ни дип җавап бирүеңне ишетер өчен, алга таба председатель булып эшли алу-алмавың мәсьәләсен хәл итәр өчен чакырттык без сине монда. Үземнең беренче тапкыр гына утыру булса да, бюрода булган байтак өлкән председательләрдән ишетеп беләм. Мондый чакта акланырга тырышу кирәкми. Гаепле булсаң да, гаепсез булсаң да, хата миндә иптәшләр, кичерегез, бүтән андый ялгышлыкны кабатламаска сүз бирәм диюдән дә яхшысы юк дигәннәр иде алар. Дөрес әйткәннәр. Мине дә кичерделәр. Шелтәсен бирделәр бирүен, әмма әйттеләр. Председатель булып, әле күптән түгел генә эшли башлавыңны искә алып, шелтә бирү белән генә шикләнәбез. Әгәр тагын шундый берәр мөгез чыгара калсаң, үзеңә үпкәләрсең, диделәр. Аларның юравы юш килде. Озак та үтмәде, миңа чыннан да тагын кызарырга туры килде. Ул хакта сүз алдарак булыр. Ә хәзер шул елны минем тарафтан ясалган атлар операциясе турында әйтеп үтәсем килә. Ул бичара атларның хәле бик мөшкил иде. Әгәр берәр әмәлен табып, фураж мәсьәләсен хәл итмәсәң, язгы чәчүдә эшкә ярамавына түгел, аңарчы гел үлеп бетүләре дә бик мөмкин иде. Нишлим микән? Эшләр менә шулай бит дип, районнан ярдәм сорап караган идем, ник авыз ачканыма үкенеп бетә алмадым. Әле кыш уртасында узып китмәгән, ә син инде фураж бетте дип килеп җиткәнсең. Ничек уят түгел сиңа? Әнә күршең Шәрифуллиннан үрнәк ал. Җирләрегез бер төсле үк. Аның фуражы да, бүтән курмылары да җитәрлек, дип икенче секретарь башта шабыр тиргә батырганчы тиргәде үземне. Аннары бар, бүтән мондый сораулар белән баш катырып килеп йөргисе булма. Ярыл, ләкин җаен тап. Син шуның өчен председатель итеп сайлангансың бит. Кара аны, бер генә атың үлә калса да, башың белән җавап бирергә туры киләчәк, дип чыгарып җибәрде. Райкомнан чыктым да урам уртасында басып
уйга калдым. Нишләргә? Кая барып бәрелергә хәзер? Каян табарга ул атларга азык? Ни кылырга да белмичә гаҗиз булып торган чагымда, берәү артыннан килеп аркама кагылды да: "Нихәл, сержант Вәлиев, нигә болай боегып торасың?" диде. Күтәрелеп карасам, фронтта минем белән бер взводта сугышып йөргән дустым Александр Леонов икән. Ул чагында чандыр гына ябык кына бер егет иде. Хәзер шундый тулып тазарып киткән, үзе дәшмәгән булса, танырлык та түгел. Фронтта без аның белән 8 ай чамасы бергә булдык. Аннары 44-нең августында немецлар белән бер бик каты сугыш вакытында сул иңбашы каты яраланып, аны госпитальгә озатканнар иде. Шуннан соң ул сугышка ярарлык булмаган. Авылларына кайтып, бригадир булып эшли башлаган. Анда бераз эшләгәч, райкомга инструктор итеп алганнар. 2 елдан бүлек мөдире итеп күтәргәннәр. Аннары агачлык спирт заводына директор итеп билгеләгәннәр дә, инде менә 4нче елын шунда эшли икән. Синең эшләр зарланырлык түгел алай булгач. Менә минем хәлләр бик яман, Саша, дип, мин аңа атлар мәсьәләсен сөйләп бирдем. Да, ди бу, минем хәлгә кереп. Сәламәт кулы белән колак яфрагын тотып, бер кавым уйланып тора. Шуннан соң әйтә миңа: "Тыңла әле, Булат. Син миңа заводка утын ташырга бер баш ат биреп тора аласыңмы?" "Алуын алам, Саша", мин әйтәм. "Тик бик ябык шулалар. Анысы өчен кайгырма", ди теге. Барда ашатып, атна 10 көн эчендә эшкә ярарлык 15 көн дигәндә бия күрсә ярсый башларлык итә мин сезнең ул атларыгызны. Алай була торган булса, 5-не генә түгел, 10-ны алсаң да сүзем юк, мин әйтәм. Ашыкма син, Булат, ди бу миңа. Ашыкма, дустым. Башта мине тыңлап бетер. Хәтерлисеңме? Сугышта син мине бер вакыт үлемнән коткарып калган идең, ди. Хәтерлим, мин әйтәм.